ТСРның 100 еллыгына әзерлек барышында республикада бик матур традициягә нигез салынды. Яшь балалары туган аз керемле гаиләләргә юбилей бүләкләре тапшырыла. Бу Татарстан президенты инициативасы белән гамәлгә кергән яңа проект. Актаныштан безнең репортаж. Район үзәк хастаханәсенең бала тудыру бүлеге залында куанычлы вакыйга. Яшь балалары туган 3 гаиләгә юбилей бүләкләре тапшырылды. Башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Ләйсән Нурлыева гаиләләрне котлады. Киләчәктә дә инде гаиләгез ныклы булып, туган, алып кайткан балаларыгызны сәламәт итеп, матур тәрбияләргә һәм инде алда да гаиләләрегезне турландырып, матур сәламәт бәбиләр алып кайтырга язсын. Әгбәс авылында яшәүче Рәшитовлар да әлеге бүләккә лаек булды. Илнура һәм Динаис Рәшитовларның яңа елда 2 кыздан соң көтеп алган уллары туган. Рәхмәт әйтәсем. Барыгызга да сәламәтлек, исәнлек, балаларыбыз бәхетле булсын, ширләмәсеннәр. Бүләк кабы эчендәге 8000 сумлык бәби кирәк-яраклары күп балаларга да, яшь аналарга да зур ярдәм. Кышкы комбинезон, юрган, бишек, памперс, гигиена әсбаплары, крио порошогы салынган бүләк тартмасы Актаныш баш авылыннан беренче сабыен кулына алган Айсылу Сәлимгәрәевага да, Актаныштан 3нче баласын тапкан Алсу Фәрүшинага да бик ошады. Безне шулай итеп зурлаганнар өчен бик зур рәхмәт. Чыннан да балага тугачтан әзер әйберләр кигезүе, әзер хөкүмәт биргән әйберләр кигезүе нык рәхәттер ул. Хәзер менә кайткач карыйбыз инде. Актаныш районы үзәк хастаханәсе баш табибы Айдар Хаев яшь аналарга, гаиләләргә ныклы саулык, балаларын исән-имин, илнең лаеклы гражданнары итеп ныклы тәрбия биреп үстерүләрен теләде. Бала тудырулар бик зур вакыйга дип әйтергә кирәк инде. Семья өчен ул бик зур вакыйга, бик зур бәйрәм. Чөнки шул балалар бит киләчәк безнең буын инде. Алар киләчәк булачак специалистлар, белгечләр. Бүләкне алу өчен гаилә кереме турында белешмә алып, аны бала тудыру йортына илтеп тапшырырга кирәк. Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәме белән әзерләнде. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.